Исәнмесез, дуслар? Казанда Уфа кунаклары Фәдиз Ганиев һәм Лилия Биктимирова, Гөлназ Асаеваның әтиәнисе. Бүген филармониядә Гөлназ Асаеваның концерты бара. Менә Уфадан килеп җитте әтиәнисе дә. Хөрмәтле дуслар, Лилия, Фәдиз. Гөлназ турында ни әйтерсез икән? Менә аның Казанда шундый ул имтихан бирә дип әйтергә була бит инде. Имә Казан тамашачысы алдында. Дулкынланумы, шатланумы, нәрсә кичерәсез? Дулкынлану да, шатлану да, барысы да бар, горурланабыз да, Аллага шөкер. Барысына да бардык әтиәниләргә, шуны теләр идем. Шушындый балалар үстерсеннәр иде. Шуннан да горурланырлык кызыбыз, без аны күкрәк киереп әйтәләбез, сәвит Фәдиз. Аллага шөкер. Без инде Гөлназны Казан, чынлап та ул татар халкының электән Булгар дәүләте булган территорияларның да инде шушы калган территориялардан барчасының да Казан бер мәркәз булып гомер буе атала һәм бүгенге көндә дә ул шулай. Чынлап та Гөлназ имтихан тота, бәлки инде беренче имтиханы түгел, икенчесен тота, икенче концерт бирә. Ул чынлап та без генә бәлки аны аңлап кына да бетмибездер. 18 яшьтә икенче тапкыр зал тутырып Казан шәһәрендә үзенең иҗатын күрсәтү безнең өчен бигрәк тә безнең өчен зур мәртәбә дип әйтәсе килә, чөнки без аны үстердек. Инде үскән вакытында Гөлназ ул кичкенә вакыттан ук билдәле иде артист баласы. Һәм безнең чынлап та ике республиканың да, Башкортстаныбызның да, Татарстанның да данлыклы, матур шәхесе булып, сәхнә шәхесе булып үссә иде дип гомер бакый инде шушы елларда без хыялланып, менә мин шәхсән үзем хыялланып кына түгел инде, теләп һәм мин аңа дөресен әйткәндә инандым да, ул аның үзеннән тора иде. Чөнки үзе ул әлегә акыллы булгач инде акылын югалтмас дибез, Алла берсә, киләчәктә дә акылын бирсен. Шушы эшкә булган дәртен ташып торган ул нык никебек бульдозер сымак ул. Трактор сымак. Ул безне дә тәрбия бирә ул. Шулайрак эшләгез, булайрак эшләгез, тик ятмагыз дигән кебек. Шуның өчен Аллага шөкер, күз тимәсен, киләчәктә инде аңа матур гаилә, иң мөһиме кыз балага нәрсә, гаилә бәхете, матур хатын кыз бәхете телисе килә. Бәхетле булсын, таза сау булсын. Без инде үзебезнең кулыбыздан килгәнчә аңа ярдәм итеп яшәргә тырышабыз, Алла бирсә. Таза булсын, сау булсын кызыкайыбыз, балабыз.